Мин Рима Гомарова, Мәскәүдән, Мәскәү өлкәсеннән дип тә әйтергә була, чөнки безнең Мәскәүдә бердәмлек дигән яшьләр клубы бар, 10 еллык тарихы булган. Һәм мин шулай ук Мәскәү өлкәсе милли мәдәни мөхтәриятендә яшьләр эше буенча җитәкче. Мөхтәриятка быел 20 ел. Безнең бу проект идеясы туды. Инде яшәп килгән проект нигезендә безнең Татар Speaking Club дигән сөйләм клубы бар. Ул атнага 2 тапкыр җыелалар, сөйләшәләр, сөйләм телендә, язу телендә үстерергә теләүчеләр бар. Татар телен өйрәнүгә Мәскәүдә ихтыяҗ ул ничектер көчлерәк. Мин башка регионнарны белмим, но бездә көчле кебек сизелә. Ләкин офлайн формат ул барыбер ничектер Мәскәү өчен кыенрак, ерак барасы, вакытны сайлыйсы, эштән соң сайларга кирәк, бер җиргә барыргамы, күңел ачырга яки сөйләшергә килергәме, оештыручылар өчен дә кыен, ягъни мәсәлән минем үземә. Шуңа күрә без уйладык, җайлы формат, смартфон яки интернет яки ноутбук булса, һәркемдә кушыла алырлык итеп, бу яңа әйбер түгел. Skyeng дигән бар, безнең өчен үрнәк алырга база бар. Шуңа күрә без ул бик уңайлы да сымак, теге ясаганда 8 кешене җыйдың, утырттың компьютер каршысына и сөйләшәсез татарча. Ләкин аны техник яктан җитлектерә башласаң, СММ теге соцсетьләрдә алып баручыларга түли башласаң, дизайнерларга, сайт алып баручыга, укытучыларга хезмәт хакы түли башласаң, чөнки хезмәт хаксыз мотивация аз булачак, башлап җибәрү җайлы, яңа дәвам итү кыен булачак. Безнең бу кимендә 1 ел эшләп, моны күрсәтергә телибез инде бу проектның эшли алуын, яңа укытучылар җәлеп итәргә телибез. Бу проект белән беренче урынны алдыгыз, ләкин шунда ук үзегезгә насыйп булган акчалата бүләкне сез Омск өлкәсенә бүләк иттегез. Ни өчен шулай эшләдегез, үз проектыгызны ничек тормышка ашырасыз? Мин үземне бик рыскал кеше дип саныйм. Бу теге бәхет үзем арттан кулып йөри дип саныйм. Бу елда шулай булды, чөнки мине эксперт буларак катнашырга чакырганнар иде. Мин үземнең проектым белән бәреп кирдем, чөнки минем Мәскәүдәге команда Рима зинһар күрсәт, гранtsыз кайта күрмә дип чыгарып җибәрделәр. Ләкин без бу презентацияне ярты көн эчендә әзерләдек дияргә була. Мин башкаларына карап шаккатып утырдым. Аларның шундый эффектлы дизайнерлар белән эшләнгән, ә безнеке логотиптан башка безнең дизайнер кулы гел тимәгән. Шундый шепче презентация. Мин мәсәлән гел көтмәгән идем бу бүләкне. Ни өчен Омск? Чөнки мин аларның проектын үзем тыңладым, үзем ишеттем. Аларның бик тату, бик яхшы татар авылы, һәм алар үзләренең ничек яшәгәннәрен Мәсәлән, җиңү бәйрәмнәрендә үзләрендәге ветеран әбиләрнең портретлары белән открыткалар таратуларына хәтле сөйләделәр. Бу шул хәтле күңелемә ятты, монда эмоциялар дияргә була. 50 мең безгә ул проектның оннан берни инде капламый. Чыгымнарны капламый, чөнки безнең бөтен бюджет 600 меңнән артык кача, 700 меңгә бар баса. Бу 50 меңне дәл тагын миңа ничә тапкыр җыясы булыр иде, 14 тапкыр нидер грант аласы булыр иде. Шуңа күрә без башка грантлардан да карыйбыз. Төбәкләргә, регионнарга бу чынлап та зур ярдәм, бигрәк тә авыл проектына. Шуңа күрә мин һич тә үкенмим, минем командада моңа хупладылар гына. Чөнки Мәскәү инде регионнар әйтмешлек, анда акча җиңел килгән сымак, ләкин җиңел түгел, анда просто эшләргә кирәк. Шуңа күрә шулай ук дальше эшләячәкбез. Башка җиңүчеләргә дә, башка проект күрсәтүчеләргә, мәсәлән, Чаллы кызына беренче урын алган, мин уңышлар гына телим, алар йөреп чыгачак, алар шундый актив, шундый афәрин. Безнекенә бәхет ул килер әле, тагын да җиңәрбез әле, Алла бирсә. Акчада түгел, командада.